Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга койбір темалар турында. 5-нче шәһәр хастаханәсенең яңа бинасын төзү өчен шәхси инвесторларны җәлеп итәргә мөмкин. Кайчан Чаллыда яңа медицина бинасы барлыкка киләчәк. Яз җитте, җиләк, җимеш һәм яшелчә сатучылар да урамга чыкты. Чаллы урамнарында санкцияләнмәгән сәүдәгә каршы көрәш башлана. Су һәм ризык ашаудан тыелып туру күңел ачу урынына эш, дугалар һәм Коръән уку мөселманнарның изге Рамазан ае башлана. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 34 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 8 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 9 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 19732 очрагы теркәлде. Аларның 16841 терелгән, 55 узган тәүлектә. Чаллыда 5-нче номерлы шәһәр хастаханәсенең яңа бинасын төзү өчен шәхси инвесторларны җәлеп итәргә мөмкин. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев сүзләренә караганда, медучреждение 2-нче БСМП кебек булачак. Объектны 5-6 гектар җирдә урнаштырырга планлаштыралар, транспорт үтемлелеген һәм парковка урыннарын уйларга кирәк дип билгеләде мэр. Исегезгә төшерәбез, 5-нче шәһәр хастаханәсе 1984 елда төзелгән иде. 37 ел эчендә анда бер тапкыр да капиталь ремонт үткәрелмәгән. Бүгенге көндә медицина учреждениесе Чаллы халкының 40%-ка якын хезмәт күрсәтә. Участок — это дело не самое важное. Самое важное — определиться с источниками финансирования. Их пока нет. Есть только желание и стремление мэра города, засучив рукава, заняться этим вопросом. Поэтому это наша инициатива. Пока никаких республиканских, федеральных программ на финансирование этого объекта тоже нет, но под лежачий камень вода не течет. Яз җитте, җиләк, җимеш һәм яшелчә сатучылар да урамга чыкты. Шәһәр хакимияте тарафыннан санкцияләнмәгән сәүдәгә каршы көрәш җәй буе барды. Әмма азык-төлек товарлары төялгән йөк машиналары белән җирле юллар һәм ишегаллары тулу дәвам итте. Менә хәзер дә Чаллы ТВның кайнар элемтәсенә беренче урам сәүдәгәрләре турында хәбәрләр килә башлады. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. 26-нчы комплекста балалар поликлиникасы тукталышы янында яшелчә һәм җиләк җимеш төягән йөк машинасы килеп баскан. Еш кына мондый сәүдә хуҗаларының рөхсәт документлары булмый һәм аларны санитар таләпләр дә борчымый. Алар салымнар түләми һәм эшли торган урыннардан да арендага алмый. Документы на торговлю есть у вас? Есть. А вы можете показать? У начальства. Что еще раз? У начальства. А где начальство у вас? Здесь нету. Но документы должны быть на торговой точке, чтобы вы в любой момент могли продемонстрировать их покупателю. У вас есть на руках какие-то У документы? меня нету у начальства, говорю же. Товарның нинди хәлдә икәне сорау астында кала. Язылган бәяләрдән башка бернинди маркировкалар да юк. Әмма кайбер сатып алучыларны азык-төлекне саклау шартларын үтәмәү борчымый. Яшелчә һәм җиләк-җимеш тартмалары машиналар юлы өстендә урнашкан. Алар өчен иң мөһиме сыйфат түгел, ә бәя. Тик бәхеткә каршы чалларның күбесе мондый урыннарда товар сатып алудан баш тарта. Нет, ничего не боюсь. Где дешевле, там берем, нам, пенсионерам, пенсии не прибавляют. Мало ли что они где изготовили. Сейчас же все делается. Опасно? Нет, я стараюсь не брать. Ну, магазины немножко дороже, да, бывают скидки в магазине, так что лучше в магазине брать. Вредные примеси все равно же проникают в эти овощи, фрукты, так ведь? Поэтому я там здесь не покупаю, просто смотрю, как цена, как это, но все равно я здесь не хочу брать. Узган җәйдә район администрацияләре рейдларга чыгып, мондый сатучыларга штрафлар салган. Бу ел бу юнәлештә нинди дә булса эш алып барылырмы? Бу хакта сорауны без шәһәр башкарма комитетына юлладык. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Су һәм ризык ашаудан тыелып туру күңел ачу урынына эш, дугалар һәм Коръән уку мөселманнарның изге Рамазан ае башлана. Ул 30 көн дәвам итәчәк. Бу бәйрәмне дин тотучылар зур түземсезлек белән көтә. Бәйрәмнең әһәмияте һәм аның кагыйдәләре турында хәбәрчебез материалында.
Изге Рамазан айы исламда бик мөһим. Бу көннәрдә мөселманнар ураза тота, күп дугалар кылалар, Коръән укыйлар, изге гамәлләр башкаралар, тискәре фикерләрдән тыелалар. Узган ел Татарстанда эпидемиологик хәл аркасында Рамазан айы вакытында барлык чаралар да онлайн режимда узды. Әмма быел таравих намазы барлык куркынычсызлык чараларын үтәп мәчетләрдә үткәрелә. Таравих намазларында укыячакбыз, Аллаһ насип итсә 20 рәкъәт итеп. Әмма инде кыскартылганрак вариантта шулай ук инде ифтарлар да булачак, шулай ук инде бераз кеше санын чикләп. Әмма инде аның кайбер таләпләре бар, ул таләпләр хәзердә бар, без ул таләпләрне хәзердә үтибез. Ул да булса инде һәрбер намазга, шулай ук таравих намазларында без инде маска белән, һәр шәхси намазлык белән киләчәкбез һәм араны саклаячакбыз. Балик булган һәм мөселман ураза тотарга тиеш, кояш чыкканнан соң ул байыганчы ашау, ичү, тәмәке тарту, дарулар кабул итү, интим якынлык кылу тыела. Сәламәтлекләре ураза тотарга мөмкинлек бирмәүче мөселманнар гына искәрмә булып тора. Әлбәттә, үзегезне сынар алдыннан үзегезнең сәламәтлек турында уйларга кирәк. Әгәр дә сезнең желудочно-кишечный тракт ягыннан ширләрегез булса, әлбәттә уразаны тотарга не рекомендуется, ярамый, сезгә авырлык килергә мөмкин. Әгәр дә сезнең һәр көн эчәтергән даруларыгыз, схема леченияларыгыз, рекомендациялар булмаган чиракта сезгә әлбәттә ярый. Нинди дә булса сәбәпләр аркасында ураза тоту алмаучы мөселманнар Рамазан айы вакытында көн сайын мохтаҗларга ярдәм итәргә, аларга садакалар бирергә тиеш. 2021 елда изге айның 1 көне 13 апрельгә туры килә һәм ул 13 май көнне ураза гаете бәйрәме белән тәмамланачак. Лилия Гатина, Александр Кащеев, Яңалыклар. Ишел яклардан килүче кошларны каршы алабыз. Энтузиастлар бульварында сыерчыклар рәхим итегез экологик акциясы узды. Анда шәһәрнең 24 мәктәп укучылары катнашты. Алар сыерчык ялары ясаганнар һәм плакатлар әзерләгәннәр. Экологик акцияга безнең төшерү төркеме дә кушылды. Экологик акцияны энтузиастлар бульварында үткәргә карар ителде. Укучылар өчен каршылыклар полосасы, плакатлар ясау, сыерчык оялары конкурс әзерләделәр. Һәр участокны узу өчен баллар исәпләнде, алар ярдәмендә җиңүчеләр билгеләнде. Мы представляем вам птицу копчик. Вот, она очень красивая, считается птицей 2021 года. Вот, оттенки там желтый, серый мы использовали. Работали всей командой и поэтому успели самыми первыми. Птицу рисовал я. Делаем для птиц скворечники, кормушки, помогаем птицам питаться. Всегда на технологии нам дают хлеб, и мы идем в кормушки. Сыерчык оясы ясау иң авыры булды дип белдерде укучылар. Билгеле бер кагыйдәләр бар. Кошка уңайлы булсын өчен барысында сантиметрлап үлчәп ясарга кирәк. При изготовлении домика надо знать некоторые особенности. Самая первая особенность та, что домик, изготовленный для птиц, не должен иметь щелей, чтобы ветер не поддувал. Конечно, чтобы в него не затекала вода. Диаметр литка для скворца 5 сантиметров. Если это будет синичник, 3,5 сантиметра. Но еще одна из главных особенностей. Изнутри птица должна легко выбираться. Акция викторины белән тамамланды. Җиңүчеләргә дипломнар һәм бүләкләр бирелде. Лилия Гатина, Руслан Мөхәммәтов, Александр Кащеев, Яңалыклар. Тукай образлары дөньясы рәсем сәнгате конкурсы игълан ителде. Бәйге 5 апрельдән 25 майга кадәр күренекле татар шагыйре Габдулла Тукайның иҗади мирасын кадерләп саклауга ихтирамлы мөнәсәбәт формалаштыру максатыннан үткәрелә. Биредә балалар художество мәктәпләре һәм балалар сәнгать мәктәпләренең сәнгать бүлекләре, мәктәп укучылары, урта махсус һәм югары уку йортлары студентлары катнаша ала. Конкурс читтән торып үткәрелә. Чараның номинацияләре: рәсем сәнгате, графика, декоратив гамәли сәнгать, скульптура, компьютер графикасы, фотоколлаж, мультимедиа презентациясы. Барлык эшләр экранда күрсәтелгән электрон почтасына кабул ителә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Балет Москвы «Щелкунчик», 15 апреля. Концертный зал Сары Садыковой. Сеть АЗС «Кузкей» – это отлаженная система поставок только качественного уфимского топлива. Сеть АЗС «Кузкей». Выбирайте качество.